Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Без Кабат Туфан самаварына җыелдык. Бүген бездә шундый менә мөхтәрәм кунак бар. Луизаны инде белмәгән кеше юк. Бигрәк тә теге татар даирәсендә танылган шагыйрә. Беренче без аны шагыйрә буларак беләбез. Менә Луиза күптән түгел дип инде хайран вакыт узды бугай. Син журналист эшчәнлегеннән җитәкче эшенә күчтең әйме? Театр сферасына, иә. Әйе. Безнең Казан дәүләт татар театры, яшь тамашачы театры директоры. Әйе, күптән түгел генә кебек тоела үземә дә, инде 2 елга якын тулып килә икән. Хайран вакыт узган. Вакыт уза, әйе. Хәерле көннәр. Менә беренче миңа бик сәер тоелды да, син шундый көчле шигырьләрең белән йөрдең дә янып, җитәкче урынга күчтең. Менә үзеңә кыен булмадымы? Бу сорауны күпләр бирә торгандыр сиңа. Җитәкче урынга мин инде моңа кадәр бит инде музейда, татар китабы йортында җитәкләргә туры килгән иде һәм анда күчкәндә дә минем алай шигырьләремә зыян килмәгән иде. Киресенчә, ул мөхит Шәриф Камал белән бәйле, ул чор белән бәйле мөхит илһамландырды һәм бик уйландырды күп әйберләргә. Һәм илдәге вакыйгаларга, кешеләр язмышлары белән бәйле вакыйгаларга уйланыбрак карарга мөмкинлек бирде. Икенче яктанрак, әйме? Икенче яктан да үзебезне дә тирәнрәк аңларга, ник без шундый шәхесләр, шундый фаҗигаләр кичергән һәм шундый язмышлар яшәгән кешеләрдән соң без дә ул патрак булырга тиеш дигән уйлануга китерде һәм минем өчен ул бик файдалы булды. Һәм мин хәзерге вакыттан да Айдар Шәйхевнең эшләвенә бик сөенәм, бик куанам, Айдарны бик хөрмәт итәм. Айдарны барыбыз да хөрмәт итә, беләбез. Аның эчендә ул шундый уйланулар йорты. Инде театрга килгән вакытта театр шулай шигырьләргә зыян китерде димәс идем, киресенчә, театр ул музей, редакцияларга караганда күбрәк дулкынлана торган урын. Эмоциялар урыны һәм Луиза, сүзеңне бүлдереп әйтим әле, син бит миңа калса үзең дә актриса булырга хыяллангансың балачакта. Бар иде ул хыял һәм ул хыялны мин әле күптән түгел генә Рүзинә Мөхәммәтовага интервьюда сөйләгән идем. Минем әниләр, алар бик әти, бик ничек дип әйтим инде, сәнгатькә, мәдәнияткә гашык кешеләр иде һәм искәртеп китәбез, алар укытучылар. Безнең өй тулы китап иде. Моннан тыш әле алар китаплар белән генә чикләнеп калмыйча, безне йөк машиналарына, КамАЗларга төяп, авылларга театр куярга йөртәләр иде. Мин кичкенә инде ияреп йөрим алар белән. Казан сөлгесен уйнаганнарын хәтерлим. Мин шунда сәхнәдә йоклап та китә идем. Шунда тәгәрәп йөрдем инде алар белән һәм ничектер бездә театрга мәхәббәт тә, мөнәсәбәт тә ул гел шундый табигый иде. Безнең өйдә һәрбер артист турында исемләп сөйлиләр иде, аның язмышларын, аның турындагы интервьюларны укып. Шуңа күрә мин бик рәхмәтле ул гаиләгә, Аллаһ Тәгаләнең мине ул гаиләгә насыйп иткәненә һәм ул кешеләрнең шундый яхшы мәгънәсендә исәррәк булганнарына. Менә син театрда димәк үз кешеңде барбыр. Иҗатта да кайнаганда да бит инде театрдан читтә түгел идең. Аннары беләсеңме, менә беренче шул театр белән сөйләшүне дәвам итик әле. Менә театр ул яшьләр театры, әйме безнең. Менә репертуар сайлаганда да әйме, аннары яшьләрне бит әле тотып та торырга кирәк ул урында. Менә син җитәкче буларак, анда менә нинди үзгәрешләр керттең һәм менә нинди максатлар куйдың үзеңә. Мин беләм, ул артистлар, алар бер театрда да алар белән эшләргә җиңел түгел ансы. Әмма синең икеле тәлимендә авыррак, синең бит әле яшьләр театры. Иҗат кешеләре, яшьләр бит алар акча түләми диләр дә чыгып китәләр. Иҗат кешеләре белән бер җирдә дә эшләү җиңел түгелдер һәм бер генә җитәкчегә дә эшләү җиңел түгелдер дип уйлыйм. Ләкин аның бөтен рәхәтлеге дә шунда миңа калса. Яшьләр театры дигән вакытта менә мин театрга килгәнче дә инде ул темага без уйлана идек бит. Драма әсәрләренә дә урынып каралды барыбер дә. Ләкин мин әле барыбер дә Кариев театрына килгәнчә кадәр безнең яшьләр өчен, балалар, яшүсмерләр өчен драматургияның ни дәрәҗәдә ихтыяҗ тудырганлыгын ул кадәр уйламый идем, ул кадәр белми идем. Мин хәтта уйлый идем, ничек инде менә
безнең классик мирастан бик шәп әсәрләребез бар. Мәсәлән, әйме аларны мәктәпләрдә өйрәнәләр, кызыклы итеп аларны сәхнәләргә куярга була дип уйлыйдым. Ләкин ул ничек дип әйтим, самимиерәк уйлану булган, театрның эчендә булгачны аңлыйсың. Менә мәсәлән, шул бер әсәргә, проза әсәренә, яхшы проза әсәренә инсценировка ясау өчен генә дә күпме көч түгелә һәм кая алар ул белгеч әле кадрлар мәсьәләсе шәм яндырып эзли башлыйсың. Шулай ук әсәрләргә, сәхнәгә күтәрелгән әсәрләргә заманча сулыш бирәсе килә. Һәм тагы мин театрга килгәчне шуны аңладым. Без барыбер дә үзебезнең яшьлегебез, үзебезнең балачагыбыз калган чордан, шул ноктадан карарга яратабыз. Менә шундый булырга тиеш театрдагы бүгенге көндәге спектакльләр дип. Ләкин мин кайвакытта карап утырам да, менә мәсәлән безнең узган сезонда бик уңышлы барды һәм сатылу ягыннан да, һәм экспертларның бәяләрен алу ягыннан да Тантана премиясын алды яңадан. Менә зур халыкара балалар фестиваленә, Безруков фестиваленә шулай ук эләкте. Камыр Батыр спектакле. Мин менә ул спектакль барганда, ул безнең Яңа ел бәйрәмнәре вакытында барды. Һәр көнне залда утырып балаларның реакциясын һәм килгән әти-әниләрнең реакциясын карап утырдым. Һәм менә шул вакытта минем өчен русчалатып әйтсәк, поворотный момент булды дип әйтик инде. Караш ноктасы үзгәрде. Без балаларга үзебезнең балачакны тагарга тиеш түгел. Без аларның нәрсәләр белән, нинди кызыксынулар белән яшәгәнен карап, аларга бәлки кайдадыр корректировка һәм кайдадыр үзебезнең тәҗрибәбез белән уртаклаша алабыздыр. Ләкин алар дөньяны бөтенләй яңача күрә. Алар өчен хәл итәргә кирәкме? Һәм без алар өчен хәл итәргә хакыбыз да юктыр дип әйтәм. Менә мин яшьләр дигәч әле барыбер теге балаларны түгел, яшьләр театры. Яшьләр театрында мин яшьләр мәсьәләсендә шуны әйтәсем килә. Без бит инде менә Калип вакытында да анда бик күп проектлар буенча таныш идек, бергә эшләгән проектлар бар иде. Шуңа күрә безнең өчен ул ниндидер табигый аралашуның ничек дип әйтим, кагыйдәләрен бозмады. Дөрес, инде без хәзер алар миңа Луиза Николаевна дип дәшәләр, ләкин ул Николаевна дигән ничек дип әйтим инде, отчество, рәсмилек койрыгы ул безнең мөнәсәбәтләрне бозмады һәм алар арасына ниндидер аларга хилафлык китермәде. Миңа калса, без һаман да шулай ук утырып аралашабыз. Әгәр дә ки Луиза алый булмаса, син анда эшләя дә алмас идең, коллективта кабул итмәс иде үзеңне, әгәр дә ки борыныңны күтәрсәң. Аннары беләсеңме, менә синең иҗатыңны уйлап утырганнан соң мин шундый фикергә киләм. Син бит инде менә бу театр өлкәсенә барыбер адымлап килгән. Менә шул ук син әле телгә алдың Калип, әйме. Мин хәтерлим әле сезнең Ишек проектыгызны. Әле Резидә белән сезнең нидә дә булды, Тинчуринда да булды. Ничектер шундый гаҗәеп рәвештә барды. Мин дөресен генә әйткән вакытта, әле бик электән бер көнне без аны искә төшереп утырдык. Бергәләп җыелышкан вакытта анда Ниязов искә төшерде аны. Кара әле ди, син бит үз заманында без Камал театрына сине Амфитрион пьесасын тәрҗемә итәргә чакырган идек ди. Без анда Йылдыз белән тәрҗемә иткән идек аны, ул Илгизәниевның диплом спектаклены әзерләгән. Шундый постановкасы иде һәм ничектер театр белән ул гел бәйләнеш бар иде. Ул теге йөреп яратып кына түгел, ничектер тәкъдимнәр рәвешендә дә, проектлар рәвешендә. Аннары инде без Калипне менә шул нигезләп җибәрдек бит. Һәм Сәйдәш Йокысызлык белән Карурманны без инде Тинчурин театрында чыгардык. Карурманны без болай гына яздык. Ничектер икебезнең дә идеяларыбыз һәм бер нәрсә турында уйлавыбыз ачыкланды да Резидә белән Ишек спектаклен чыгарганнан соң. Әйдәл язып карыйк дип, без аны рәхәтләнеп, ләззәтләнеп, кайчандыр кайдадыр куелыр дип тә уйламыйча шулай иттереп язганыбызны хәтерлим хәзердә. Һәм ул Тинчуринда бит инде куелды. Сәйдәш Йокысызлыкны без махсус инде теге максатчан рәвештә театрның бөтен пространствосын, бөтен шул Тинчуриннар чорын, Сәйдәшләр чорын искә алып, ул эпоханы яңадан күздән кичереп, анда үзебезнең
үзебез аша үткәреп, шулай иттереп язылды һәм куелды ул, һәм бик кадерле спектакльләр иде, икесе дә карарман әле һаман да бара. Ә инде монда килгәч, Кариев театрында безнең шулай ук мәсәлән экскурсия форматын эшләде Резидә. Ул урам Казанның үзәге буйлап йөреп, ике Габдулла дигән безне Кариев белән Габдулла Тукай Казан үзәге буйлап йөртәләр һәм ул шундый театральләштерелгән формат сүз уңаеннан без менә ул экскурсиялар форматын тагын безнең быел Печән базары белән берлектә эшләнгән иде. Фәтхулла хәзрәт йорты Иске Бистә буйлап менә шул форматларны эшлибез һәм инде менә репертуар турында сүз булган иде. Миңа калса Казан татар яшь тамашачы театры нигездә без аны Архангельскка фестивальгә барган вакытта әйткән идек. Сәхнәдән торып без бердән-бер татар телендә уйный торган яшь тамашачы театры дип. Һәм ул чынлап та шулай. Һәм миңа калса безнең репертуарда нәкъ менә үзебезнең милли классика, үзебезнең мәктәпләрдә балалар, яшьләр өйрәнә торган әсәрләр белән бергә менә без хәзер мәсәлән Ромео и Джульеттаны әзерлибез. Дөнья классикасы да тәрҗемәдә дә булырга тиеш һәм иң авырткан урыны бүгенге көндә инде яшь тамашачы театрының, бигрәк тә татар театрының ул заманча балалар белән шундый заманча диалог корып сөйләшә торган заман әсәрләре. Менә бу Габдулла Кариев исемендәге театр бит инде безнең күптәнге театр. Быел безнең 35 еллык юбилейбыз. Менә ул әйттегез бит инде Ромео и Джульетта ул беренче тапкыр куеламы? Бездә ул куелмаган. Менә бер уйласаң гаҗәп тә бит инде, әйме? Бу бит инде яшьләр театрында куелырга тиеш кебек әйбер. Менә карыйбыз инде, әле без үзебез өчен мониторинг ясыйбыз. Аның өчен ул кадр түгел, актрисалар булмаганмы, актерлар җитмәгән булган микән, нәрсә? Режиссерлар гадәттә шулай әйтергә ярата. Менә аларга битләренә бәреп шундый сорау бирәсең дә, нишләп ул сезнең тема бит инде, нишләп куймадыгыз дисә, безнең әле кадрлар җитлекмәгән иде, менә шулай акланалар. Юк, калса Ромео и Джульетта мәсьәләсендә ул чынлап та бик теге дөрес җавап булыр иде режиссердан, чөнки аның чынлап та режиссер күргән каһарманы герое булырга тиеш. Һәм менә Илсур Казакбаев та режиссер булабыз. Озак балачакны куйган вакытта ул мин сезнең труппагызда Ромео белән Джульеттаны күреп киттем дигән иде һәм аның сүзләре безне ничек дип әйтик илһамландырды. Чөнки без бик озак уйладык, чынлап та алыныргамы бу материалга актуальмы, заманчамы, чынлап та кирәкме бүгенге яшүсмерләргә. Һәм иң кызыгы менә мониторинг ясаганда күренә, бик кызык бүгенге яшүсмерләр арасында Ромео и Джульетта материалы белән бәйле гомумән ниндидер шундый бер шлейф бар икән. Ул теге бераз гына хәзерге яшүсмерләрнең карашы ул бит шактый ничек дип әйтим инде романтик кына караш түгел. Ул романтик материалга бераз гына шундый циникрак караш та бар икән, көлү дә бар, шаярту да бар ул темага. Ләкин шул вакытта аңа ничектер сусау да бар. Һәм безнең менә бу Ромео и Джульетта ул бит инде труппаның шактый зур өлешен алып тора торган спектакль булачак. Анда безнең яшьләр генә түгел, өлкәнрәк буында катнаша һәм күрсәтәсе килә. Менә труппаны яңа гына эшләттек, тренингларга чакырып, сәхнә теле буенча хәрәкәтләр һәм сулыш техникалары буенча тренинглар узды. Һәм менә шулар аша әзерләп күрсәтәсе килә, ничек бу труппа шушы материал белән балкый ала. Бер соравым бар, Джульеттаны кем уйнаячак? Монсын әлегә режиссер шишәргә мөмкинлек бирмәде. Ул аны пресс-конференцияда үзе әйтергә телидер. Ләкин ул сезнең үзегезнең төркемнән булачак димме? Без нигездә менә безнең килгән режиссерларга гомумән мин үзем эшли башлаганнан бирле шул таләп дип әйтеп булмый, режиссерның эшенә кул тыгып карарга ярамый дигәндәй. Тактырмыйлар да алар. Үтенеч дип әйтсәм дөресрәк буладыр. Үтенечне куям, зинһар труппа белән эшләбез дип, чөнки читтән алмасканды. Читтән алмаска нигездә диеп, инде бик ихтыяҗ булган очракта гына, чөнки нәкъ менә труппаны эшләтәсе килә һәм аларның ул бит
Мин аны шулай ук театрга килгәчтен менә күзәтә карыйм, ничек иттереп без язган кешеләр өчен ул текст язмыш булса, артистлар өчен сәхнә шулай ук язмыш, һәм ул бик авыр кичерә артистлар ниндидер рольне югалтуларын, уйнамый калуларын, һәм ул язмышлар белән уйнарга ярамый. Әлбәттә. Менә сезнең Кариф театры белән мин хәзер инде бик тыгыз элемтәдә түгел, әмма моңанчы бик тыгыз элемтәдә идем һәм игътибар итәдерем. Камал театрында да, хәтта Тинчурин театрында да андый актрисалар юк. Бу җырчы актрисалар. Сездә менә профессионал консерватория тамамлаган кебек җырлый торган җырчыларыгыз бик күп. Тамамлаган артисткалар Менә Зәйтүнәләрдә нинди шәп итеп әйтәм бит, Камалда да андый җырлаучы актрисалар юк. Шуңа күрә бу бик рәхәт яңгырый бу сүзләр безнекеләр тыңласа рәхәт. Менә сезнең теге нигез, козырыгыз шул иде. Менә ул артистлар бит инде олыгая, аларны да тонуста тотырга кирәк. Әгәр дә ки роль белмәсә, менә үзегез әйтмешли, ул бит инде үзегез беләсез аның җырлый торган рольләре дә һәм безнең Лилия ханым Зәйнуллина, безнең педагогта, алар белән бик актив эшли вокал буенча, һәм инде менә бу сезонда мин эшли башлаганнан бирле генә дә біз Фәрит абый Хәбибуллинның истәлегенә әзерләгән шундый истәлек юбилей форматын эшләгән идек, шулай концерт, ретро-концерт рәвешендә итеп, анда алар барысы да җырладылар. Аннан соң безнең бу сезонда шулай Хәтер елгасы дигән Ренат Аюпов баш режиссерыбыз эшләде шундый ретро форматны, һәм аларның менә ул җырлау сәләтләре сезон дәвамында ачылмый калмады, һәм ул күренеп тора. Күрсәтеп барасыз. Алга таба телибез билгеле студияда яздырылган, менә аларның бит инде спектакльләрдә яңгыраган җырлары да бар. Аларны да эшләп чыксак, ул бик зур бүләк булыр иде тамашачыга. Ул байлык. Менә репертуар мәсьәләсенә килгәндә тагы бер соравым бар. Репертуардан бит инде телисеңме, теләмисеңме, анда тамашачы барбер кайбер ниләр спектакльләр искерә, төшеп калырга мөмкин. Аларны менә интернет киңлекләрендә яздырып калдыру мәсьәләсе каралганмы сездә? Ничек? Безнең әгәр дә сайтка кереп караса, тамашачылар һәм сез шулай ук анда бар безнең архив спектакльләре, алар язма рәвешендә. Алар югалмый, шунда сакланып кала. Алар безнең жесткий дискларда һәм үзебезнең сайтыбызда сакланып баралар. Һәм спектакльләр белән мин инде аны кат-кат әйткәнем бар, спектакльләр белән саубуллашу артистларга да, режиссерларга да ул бик авыр бирелә. Ләкин миңа калса, матур иттереп, озатып җибәреп саубуллаша торган шундый традицияны эшләргә кирәк, чөнки бөтен нәрсәдә театр ул музей форматы түгел, бөтен нәрсәне дә кадерен белеп, матур иттереп сакларга һәм нәрсә әйткәнчә архивлардан аннары актарып, карый ала торган иттереп мөмкинлек булдырырга кирәк. Без менә Луиза син белән сөйләшәбез, теге барбер син сәнгать ягын күбрәк сөйлисең бит инде, үзең дә иҗатчы буларак, ләкин шуны да сорыйсым килә, менә театр. Син бит әле театрның анда артисты өчен генә, репертуар өчен дә җавап бирмисең, син бит әле анда хуҗалык өчен. Бина өчен җавап бирәсең. Мин беләм, ул сезнең кечкенә, сезнең өчен ул бина менә ишеткән идем, Каршыдагы якны да алырга анда ничектер исәп бар иде, элеккеге хуҗаларның. Ул ничек менә киңәйтәсезме, әллә ул шулай калачакмы? Ничек чыгасыз ситуациядән? Безнең бинаның әле ул безнең аның 5 еллык гарантиясе бар. Без шул гарантия буенча кайбер ремонт эшләрен анда бина бит инде ул барыбер теге төзеп кенә кергән елдагы чатырмый, аны искерә дә, аның ниндидер яклары да булырга мөмкин, ул эшләр әле безнең эшләнә, без әлбәттә сыймыйбыз, чөнки спектакльләр киң колачлы, декорацияларны саклар өчен безнең әллә ни зур мөмкинлекләребез юк. Менә хәзер нәкъ шул якны кайгыртабыз, ничек иттереп кайда сакларга. Хуҗалык ягына килгәндә инде анда кыен яклары шактый күп. Мәсәлән, безгә монтировка белән шөгыльләнүче безнең кешеләребез, ул сәхнәгә куйгач кына матур күренә. Ул кешеләр сәхнәдә монтировка ясарга гына түгел, әле ул декорацияларны каршы яктагы бинадан һәм
башка урыннан ташырга да мәҗбүрләр, алар әле грузчик вазифасында үтәргә мәҗбүр булалар. Шуңа күрә аның ул кыен яклары бар, ләкин аны хәл итәргә тырышабыз. Каршыдагы бина буенча безнең нәкъ менә хәзер проектировщиклар белән Ул эшлибез. китапханә идеме? Ул китапханә бинасы, әйе, без бит инде аны президент белән очрашуда мөрәҗәгать иткән идем. Мин яшьләр һәм балалар өчен проектлар өчен бина иттереп, һәм ул каршы яктагы бинаны менә хәзер сөйләшәбез проектировщиклар белән ничек эшләргә икәнен. Аннары бер уңайдан сорап китәме дә, Калип ни хәлдә безнең? Калип безнең менә бу Ул бит инде сезнең театр, безнең театрда Калипның проектлары ел дәвамында алар барды. Менә бу яңа сезоннан шулай ук яңартылган проектлар булырга тора, Алла биргән булса, һәм без инде аны әкренләп яшьрәкләргә тапшырырга, шулай итеп аларга ныгытырга телибез, ләкин ул бит әле шулай ук янып торган энтузиастлар, үз кулына алып бара торган кешеләр булырга тиеш. Менә хәзер сынап карыйбыз инде бу сезоннан безнең ликбез форматлары да кайтырга тиеш. Шулай ук ниятләгән тагын берничә формат бар. Чакырып калабыз журналистларны һәм сез үз бәягезне бирәсез. Ярый, рәхмәт. Иделгә кайтып төшик. Менә Идел журналыдан да ул яшьләр журналы, син Иделне бик яхшы беләсең. Менә соңгы сонда синең иҗатыңа да игътибар бирдек әле без. Менә нәрсә әйтсәң дә мин сине беренче шагыйрә буларак күрәм, әйме? Сине ул бик кадерле. Аннары безнең бу Туфан самаварының беренче тапшыруына Ркаилова килгән иде. Менә ул аның бер фикере кызык булды. Менә шигърият ул хыянәт иткәнне яратмый дип. Менә хәзер дәлилләнде. Син шигърияткә хыянәт итмәгәнеңне дәлилләп күрсәт әле безгә. Укып дәлилләргә дисезме? Әйе. Мин дөресен генә әйткән вакытта ул теге мин социаль челтәрләрдә чыгарып барырга яратам. Минем өчен Instagram челтәре бик кадерле иде, ошый да иде эстетик яктан да, һәм хәзер дә ВКонтакте челтәрендә дә мин бүлешүдән туктамыйм шигырьләр белән, һәм алар языла. Миңа калса һәр этап, кайда булсаң да, ничек булсаң да, ул бит кешеләр, язмышлар һәм ниндидер вазгыять, мөхит, һәм аңа карап шигырьләр байый гына дип уйлыйм мин. Аларның эчтәлегенә Бик шатмын төрлеләнә дип. Эндәшмисең генә сөт хакына, әнкәсенең күкрәгеннән тамган. Эндәшмисең генә йорт хакына, икегезгә кадерләргә калган. Эндәшмисең генә кан хакына, таммасын дип гөлләр керфегенә. Эндәшмисең генә җан хакына, бер кодрәтнең без нур бөртегелә. Эндәшмисең генә йөрәгең кылдан нечкә, нурдан нечкә кала. Үзеләсен беләм, сулыкмый да, юлыкмый да, хуш диярләр аңа. Тамухның уртасында янган чәчәкләрне кем кадерләп үбәр? Эндәшмиләр генә, эндәшмиләр күмерләнгән мәмләкәтләр, илләр. Сөт хакына микән, йорт хакына, җан хакына, кодрәтенә кайтыр. Галәм керфегеннән йолдыз тама, бер йолдызга юанышы артыр. Субханалла. Менә синең бит әле мин беләм җырларың да бар, әйме? Җырлар алар аерым тема. Миңа ул мәсьәләдән мин язмышыма бик рәхмәтле очраштырган кешеләр белән, композиторлар белән, кайберләре аларны гомумән ничектер бүләк рәвешендә, мәсәлән, Айрат Шафиковның килеп чыгуы һәм миңа ул ВКонтакте челтәрендә язып, менә сезнең бу шигырегезне әллә кайчанга минем инде күптән чыккан беренче китаплардан эзләп табып, аларга шул җырлар язуы минем өчен ул ниндидер әйтеп бетергесез сердә, бүләктә, ни өчен ул шигырьләрне сайлый, ни өчен алар аның күңеленә якын тоела, мин аны белмим. Аваздаш булган, димәк, аның фикерләре белән, әйме? Күрәмсең, һәм ул гел карап бара, һәр куйган шигырьләрендә карап бара, ләкин нигәдер аңа минем менә шул беренче китаплардагы шигырьләр күбрәк ошый, күрәмсең, һәм ул аларга гел җырлар яза, ул гел көтелмәгәнчә була, ул төннең бер уртасында язып җибәрә дә тагын бер җыр туарга тора әле дип, һәм без шулай иттереп шул җырны тыңлыйбыз, һәм мин менә Сөмбел Кыямованы бик яратам инде.
Мин гаҗәпләнәм, мин Сөмбелне беренче тапкыр тыңлаганнан бирле, үзем өчен шулай ук әле мин үземнең минем әбием бик матур җырлый иде. Һәм миңа әбием әйтә иде, кызым җырлама, синең колагыңа ю баскан, бер җырламыйсың дип, һәм мин шулай итеп ул минем бала чакта йомылып калды. Мин бәлки бөтенләй бик начар ук та җырламаганымдыр инде, ләкин әби кебек җырлый алмый идем. Һәм мин шуңа күрә җырчыларга соклануым калды һәм менә Сөмбелне тыңлаган вакытта миңа карый идем, ничек Аллаһ Тәгалә кешегә шундый тавыш бирә ала, каян килә ул моң дип гел уйланам һәм шулай ук зур бүләк. Миләүшә Хәйруллинаның миңа шулай ук бик кадерле һәм аннан соң безнең бик яратып эшли торган, бик яратып иҗат итә торган Резидә белән икебезнең спектакльләр тудырган вакытта эшли торган безнең яраткан төркемебез бар, Джуна төркеме, һәм миңа калса алар кебек тоя торган һәм алар кебек менә безгә шундыйрак җыр кирәк, шундыйрак көй кирәк дигән вакытта алардан да тоя торганрак кешеләр юк. Алар без теләгәннән дә теге яктан, без теләгәннең дә теге ягына, аргы ягына чыгып, ниндидер бер сихри моң тудыра алалар. Былай менә син бит инде җыр язам дип язмыйсың, күрәмсең, әйме? Үзеннән үзе композиторлар табасың. Безнең җыр язам дип язган менә әйтергә онытканым, нәкъ менә әйтергә онытканым, үпкәләп кала иде хәзер. Безнең җыр язам дип җырлаган, җыр язам дип тудырган кеше минем өчен ул Эльмир Низамов, ничектер менә аның белән без шулай эшлибез. Безнең мәсәлән, безнең җыр проекты бар иде Кариф театрында, Гүзәл Сәгыйтова эшләгән вакытта һәм шуның өчен без язган идек Алсу Фәйзуллина дигән безнең Кариф театры актрисасы өчен Мин яшим сәхнәдә дигән җыр. Һәм ул вакытта без менә очраштык та Эльмир белән актриса язмышы турында, актриса хәләте турында җыр кирәк безгә. Ул бик көчле җыр иде, мин аны тыңладым. Безнең өчен ул бик кадерле җыр һәм мин аны берничә вариант эшләдем текстын һәм шул берничә варианттан аннары без шул бер вариантка китердек. Никтер менә безнең Эльмир белән эшләү рәвешебез шулайрак. Менә Миләүшә, Джуналар белән эшләгәндә мәсәлән, анда ничектер алар минем тексттан этәрелеп, анда өстәмәләр нәрсәдер кирәк булса да, ул бик теге сизелер-сизелмәс кенә өстәмәләр. Ул гомумән теге тудыру процессы, иҗатның туу процессы ул бит инде кешеләрнең характерына да, сыйфатларына, табигатенә дә бәйле һәм һәрберсе кадерле. Җырлар өлкәсендә мин бик бәхетле язмышым. Менә җырлар ул барбер халыкчан инде, теге әйтегендә халыкчан жанр дип әйтәсем килә. Менә безнең Ренат Харис күренеп торган либретист, менә аларга алмашларны кемнәрне күрәсең? Рузилдән башка, менә үзеңнең дә теләгең юкмы менә шундый көчле, руслар әйтмешли, мощный проектларга алынырга? Бу жанр гомумән ул миңа калса безнең мәдәният өчен, безнең сәнгать өчен ул бик ихтыяҗ тудыра торган һәм бик кирәкле бүгенге көндә. Ул бит яңадан да менә ничектер мин ышанмыйм, ниндидер проектлар биреп, менә шушыны эшлә әле дигән юнәлеш буенча гына иҗат ителә ала диеп. Бу булырга мөмкин, сценарийларында язган вакытта ниндидер кичәләр үткәргән вакытта, вакыйгалар булган вакытта, ләкин мин бераз гына мистиграк карашта булсам да, барыбер ышанам, һәрбер нәрсә, һәрбер вакыйга ул сине үзе сайлый һәм аның ниндидер бәйләнешләре бар, ул юктан гына килеп чыкмый дип, һәм шуңа күрә әгәр дә насыйп булса бик әйбәт, менә безнең Шишмә башында әле ул идея рәвешендә текстлар буларак туа гына башлаган вакытында мин эшләгән идем Миләүшә Хәйруллина һәм Айдар Әхмәдиев белән Кавый Нәҗми либреттосын эшләгән вакытта башында, аннан соң минем эшләрем, проектларым күп булды да, мин укыдым, анда ниндидер киңәшләремне текст буенча фикерләремне әйткәләдем һәм мин Айдарның ул мәсьәләдә бик хуплыйм һәм киләчәктә гомумән аны драматургия өлкәсендә дә
либретто өлкәсендә дә күрәм, чөнки аның музыкаль тоемлауы да бар, тәнкыйди тоемлауы да бар, һәм ул драматургияны да бик тоя, өйрәнә, үзен үстерә, тәрбияли дигәндәй. Насыйп булса, андый проектларга бик теләп. Вакыт бар дип әйтәсеңме? Монда бөтенесен куллашлап. Минем инде шулай ук әйткәнем бар, мин вакыт никадәр тыгызрак булса һәм никадәр мине ирексезләсәләр күбрәк, мин шул кадәр күбрәк иҗат итәм һәм Иҗат бар бер төннә барамы синең? Шигырь гомумән җыелышларда языла. Соңгы вакытларда китаплар укыйм мин җыелышларда, шигырьләр язам. Вакытны әрәмгә узмый, менә лайфхак бу җәмәгать. Лайфхак дисәң дә буладыр, ул бит инде ниндидер бер тормышың ниндидер бер көйләнеш алса, син барыбер русча әйтәм инде делегировать, русчада түгел инде бу, делегировать итәргә һәрберсен теге тиешле вакытка бүләргә тырышасың һәм шигырьне алай итеп бүлеп булмый, билгеле. Ул мәсәлән иртән килә башлыйсың, аны яза башлыйсың, шул килеш ул синең телефонда заметкаларда тора, аннан соң көн дәвамында ул синең йөри, кайтасың син аңа. Атналар дәвамында булырга мөмкин, ләкин барыбер кеше үзенең ресурслары белән мөмкин булган кадәр идарә итсә һәм үзен расслабляться итәргә, үзенә ничек дип әйтим инде, ялкауланырга ирек бирмәсә, миңа калса барыбер син үз ресурсларыңны билгелисең. Кайсына нинди вакыт һәм ул үзеннән үзе аннан соң инде көйләнә, җайга салына дип уйлыйм. Абылай ничек ял итәсең? Мин табигатьтә ял итәргә яратам. Мин урманга чыгып китмәсәм һәм гомумән урманлыкта йөреп кайтмасам, мин куркаксый башлыйм. Шуңа күрә мин шәһәр эчендә яшәргә дә бик яратып бетермим. Миңа чыгып китәргә кирәк, менә шәһәрдә. Мин беләм, син машина белән дә сәяхәт итәсең кебек. Кырымнарга барганың идең бугай. Менә курыкмыйча инде машинаңда. Мин һәрвакыт рульдә бара идем Кырымга да, Абхазияга да, гомумән тауларга, серпантиннарда йөрергә, төнге юлларда, төнге трассаларда йөрергә яратам. Соңгы бу ел ярым эчендә рульдә үзем йөрмим, йөртәләр, ләкин былай җай чыккан саен мин утырам. Без хәтта машина белән бармаган очракта, дуслар белән барган вакытта да машинаны арендага алып, шулай йөрү кадерле миңа, мин машинаны бик яратам. Менә тагы шигыреңне тыңлыйсыбыз килә инде. Идел журналында җәмәгать чыккан иде. Форсаттан файдаланып. Әйдә, форсаттан файдаланып, шагыйрәдән шигырь укытмасак, ул яхшы булмас. Так, кайсын укырга икән? Исән чакта көтмә сүзнең, яхшысын да, яманын да. Әверелә күрмәс өчен кешеләрнең ялганына һәм кылына, юк орынма, ялгышып та ымнарына, нәрсә җитә, чык йөгергән үләннәрне тыңлавыңа. Алар ихлас, алдашсын дип яратмаган кодрәтләре, яшәвенә шөкер итеп, леп-леп тибә йөрәкләре. Исән чакта көтмә берни, аннан соң бөтенләй дә ышансыннар нокталарга, ышансыннар өтерләргә. Язмышыңның дәфтәрендә укысыннар үз язмышын. Мин дә шулай сөйдем дип, мин дә шулай дип ялгыштым, риясызлар. Син кал шулай, сибелеп кал хәрефләргә, ә үзеңнең барлыгың да онытылсын кадерләргә. Бу шигырь нәкъ менә шул Татар китабы йорты белән бәйле вакытта, андагы бер экспозицияны әзерләгән вакытта язылган иде, нәкъ менә шулай кадере югалган һәм без һаман да кадерлей белмәгән шәхесләр турында уйланган вакытта. Аннары бит әле без беләбез, син журналистика да бик үз кеше, менә ул эшчәнлегең ничек бара? Журналистикада мин инде теге журналистика дип авыз тутырып әйткән вакытта очерклар яки ниндидер сәнгати, мәдәни өлкәләрне алган мәкаләләрне генә әйтәсем килми. Теге мәдәни журналистика ул билгеле үзе аерым бер өлкә. Минем өчен журналистика ул көннең үзәгендә булып, кайнап, бөтен актуаль темаларга
яза ала торган, шул ук вакытта эзләнә, аналитика булырга тиеш минем өчен журналист булганда. Ләкин ул әйберләр кызганычка Ләкин ул әйберләр теге сораулар күп бу өлкәдә. Мин бик хөрмәт иткән журналистларым бар, ул теге Россия матбугаты һәм үзебезнекеләр арасында да, ләкин мин авыз тутырып менә бүгенге көндә инде ул журналистиканы алып барыр өчен кеше үзен шуңа багышларга тиеш дип исәплим. Әле менә бу турыда күптән түгел генә сөйләшеп утырдык. Без бик якын аралашабыз Ленар Закиров белән. Сез дуслары да булай бит? Дуслар да, безнең менә Тәгәрмәч дигән безнең проектыбыз бар иде. Бераз сүлпәнәеп торды ул. Менә яңадан аны яңартып җибәрергә, авылларга чыгарга ниятлибез. Минем өчен журналистика менә Ленар кебек менә янып үзендә алып бара торган, бигрәк тә мин журналистикада җегетләр булырга тиеш дип исәплим. Теге бүлеп гендер яктан бүлеп әйтүем түгел, ләкин барыбер дә ул энергия кирәк, егетләр энергиясе кирәк. Мин алай авыз тутырып журналист дип әйтә алмыйм, ләкин менә бу Тәгәрмәч проектыбызны дәвам итәсебез килә. Мин шунда инде бераз гына, аз гына, тамчы гына журналисттадыр, бәлки шул якта. Хисләрегезне чыгарып аласыз, әйме? Мин аны хисләр генә дип әйтмәс идем, безнең өчен нәрсәгә ул кадерле булды. Ул менә бик нык үрелгән. Без Татарстан журналында эшләдек бит инде бер ара икебез дә, һәм ул вакытта без чыга идек Кече Ватан патриотлары дигән проект буенча, һәм ул авылларга чыккан вакытта бик күп гыйбрәтле язмышлар ияреп кайта, һәм бер ара без аның белән чынлап торып, ныгытып торып, безнең шундый сөйләшү булды. Дөресен генә әйткән вакытта без шәһәр тормышында, шәһәр шаукымында безнең минлегебез дә күмеп китә, безне үзебезнең ничек дип әйтим инде, привилегиялар белән яшәү кебегрәк шундый юнәлештә барлыкка килә кешенең үз аңында. Чын тормыш, чынлап торып дөньяны алып баручы кешеләр ул авылларда, һәм без үзебез дә авылдан чыккан, тәгәрәп үскән балалар менә шушы бәйләнешне, җепләрне, чынлыкны югалтабыз икәнлеген без тоеп алдык та, шулай итеп чыгып киттек. Һәм миңа иң кадерлесе иде, аны Ленар һаман да көлә инде, кайсы авылга кайтып сыер саумыйча, кәҗә саумыйча калдым икән дип. Минем өчен иң кадерлесе шул, мәсәлән, кайтып чыжылдатып сыер сауа алу, нәрсәнедер эшләп карау, бәрәңге казып карау, һәм анда кайтып без сезне төшерергә кайттык әле менә без әллә кемнәр дигән ноктадан түгел, ничек яшибез без дигән сорауга җавап табу ноктасына. Җир кешесе ничек көн күрәйме? Һәм дөресен генә әйткән вакытта шундый бик кызыклы ачышлар, ул элемтәләр барлыкка килә, ул кешеләр белән мөнәсәбәтләр ныгый һәм бик рухланып, бик үзең өчен ничек дип әйтим, нәтиҗәләр ясап кына да түгел, үзең өчен дәресләр алып кайтасың. Менә безнең ике сюжетыбызның каһарманы, алар инде исән сау түгелләр, аларның берсе менә быел китеп барды, һәм туган тумачалары шул вакытта язалар. Менә Расих исемле абзый иде, безнең Расих абзыйның китеп барганын яздылар. Без шул икебез дә саубуллашып, анда үзебезнең инде дугаларыбызны кылып дигәндәй, һәм менә ул да күрсәткеч, без ни дәрәҗәдә ялган ниндидер һәм үзебезне алдалый торган алдавычлар белән каплыйбыз тормышыбызны, чын тормышны бераз онытып җибәрәбез. Ул күләгәдә кала. Менә татар матбугаты турында уйлана торгансыңдыр инде, барыбер менә ничек күз аллыйсың киләчәктә, менә бер 15 елдан соң татар матбугатын? Хәзерге вазгыятьтә бер 15 елдан соң дигән сүз шактый күп кебек, шактый сорау тудыра торган. Күп кебек. Миңа калса, талантлы кешеләр, шәхесләр беркайчан да булмый тормаячаклар. Аның ниндидер, ничек дип әйтим, теле, аралашу формасы, юнәлеше үзгәрергә мөмкин. Асылда, дөресен генә әйткән вакытта, яши барбер шул нәрсәне аңлыйсың. Вакыт туктап торадыр бәлки, таптанып торадыр, без вакыт аша үзебез узабыз, һәм миңа калса, талантлы кешеләр дә, шәхесләр дә булачак, исән генә булсак иде. Оптимистсың бик. Язучылар, син бит инде Язучылар союзында да, менә син үзең канәгатьме Татарстан Язучылар союзының эшчәнлеге белән? Бигрәк төбәп сорый,
төбәп сорау булды бу. Миңа калса безгә менә мин аны инде гел әйткәнем бар һәм ул безнең һәр өлкәдә дә безгә үз шәхесләребезне дөньяга таныту, Россия киңлеге булсынмы, дөнья киңлеге булсынмы, таныту юнәлешендә безгә бик эзлекле бер-беребез белән бик бердәм булып эшләргә кирәк һәм ниндидер проектлар юнәлешендә дә менә булай безнең талантлы шигърият та бар бүгенге көндә һәм талантлы прозаиклар да бар. Прозаиклар алар теге күп булмыйлар, 10-15 пачкалап дип әйтик инде булмыйлар алар. Мин драматургия юнәлешендә яшьләрне бик күрергә, үстерергә һәм ниндидер программалар булдырырга кирәк дип исәплим. Менә бу без асылны да үткәрәбез, яңа татар пьесасы да. Андый рәвештә генә түгел, бәлки ныгытып торып чынлап та теге зур программалар рәвешендә. Мин оешма эшчәнлеге турында мине канәгатьләндерми дип алай итеп күкрәк сугарга кирәк дип уйламыйм. Ул безнең барыбызның да җаваплылыгы. Менә ничек уйлыйсың соң, син әйттең бит бердәм булырга кирәк. Ул менә җитәме ул бердәмлек? Шул ук менә шигърият өлкәсендә дә, анда да минем белүемчә сезнең дип әйтәме дә язучылар берлегендә бит инде шигърият, шул син әйткән проза яшьләр белән эшлиләр, әйме? Яшьләр белән эшләү дигән вакытта ничек ул бит нәкъ менә шигъриятта яшьләрнең булуы ул бик табигый, чөнки ничектер шигърият аша киләләр, кайвакытта прозага да зур язучылар, драматургияга ул бик табигый инде шигърият аша килүләре. Миңа калса, без менә еш кына әйтергә яраталар бит язучылар берлегендә менә шулай эшләмиләр диеп, минем алай итеп әйтәсем килмәс. Язучылар берлеге әле ул башка берлекләргә караганда туры эшли әле ул. Минем әйтәсем килә, ул беркайчан да язучы белән дә, шагыйрь белән дә аны ул бит инде иҗат кешесе утыртып куеп, аңа ниндидер кагыйдәләр куеп алай итеп эшли торган оешма түгел. Язучылар берлегенә килгән язучылар, алар бу оешма һәм язучылар җәмгыятенең, мөхитенең киләчәктәге язмышы өчен җаваплы булып килә торган кешеләр. Менә бу җаваплылык юнәлешендә безгә уйланырга әле урыннар бар дип уйлыйм мин. Һәм бердәмлек мәсьәләсендә дә ул барыбер бар. Бөтен өлкәләрдә дә бар. Сәнгать өлкәсендә әтиләр белән балалар мәсьәләсе дип әйтим инде. Ләкин без үзебезгә, миңа калса, андый мөмкинлек биреп, андый ничек дип әйтим инде, яңадан шул сүз белән әйтәм, расслабляться итеп утырырга тиеш түгелбез, чөнки без халык буларак та, телебез ягыннан да, ниндидер мәдәни, милли кыйммәтләребез ягыннан да бары тик бер-беребезне хөрмәт иткән очракта гына саклый алабыз. Һәм ул өлкәннәр яшьләрне тәнкыйтьләп, яшьләр өлкәннәрдән йөз чөйреп, яки ниндидер андый юнәлештә түгел. Мин мәсәлән фән ягыннан гел уйланам, үзем бит инде мин шулай ук фәндә ныгытып тулаем, университетта калып, фәндә калмадым, ләкин минем өчен бөтен нәрсәнең фәнни нигезе булырга тиеш, хәтта спектакль чыкканда гына да минем өчен аның фәнни нигезе булырга тиеш, консультантлары булырга тиеш, һәм ул чынлап торып теге җиңел генә иттереп узып китә торган гына иттереп эшләнә торган эш түгел. Мин менә фәндә яшьләрнең булуын теләр идем, чөнки нәкъ менә фән, аналитика өлкәсендә безнең улпат кызлар, егетләр үсеп чыкса, ул безнең фәлсәфи нигезебездә бар һәм методологик нигезебездә бар дигән сүз. Бу инде теләсә кайсы дөньяның теләсә кайсы мәйданында, теләсә кайсы дискуссиялар уза торган урынында безнең интеллигентларча һәм интеллектуаль рәвештә сөйләшә алуыбызны күрсәтә. Безгә бик интеллектуаль һәм сүзен әйтә торган, әйме? Интеллектуаль һәм затлы сөйләшү җитми. Дефицит ул бездә. Аннары менә драматургия, ул сиңа хәзер тагын да якынайгандыр дип уйлыйм инде, театрда эшли башлагач. Драматургларны менә барлык әле. Безнең Туфан абыйларны алыштырдай драматургларны, менә Илгиз Зәйни инде безнең күзгә карап торган. Безнең табуын драматургларыннан бар. Мәсәлән, мин үз заманында бала чактан укырга ярата идем Әхәт абый Гафарны, мин ярата идем Ризван Хәмитләрне укырга идем. Мин ничектер һәрвакыт
бала чактан гел пьесалар укыйдым. Кемдер бит инде аныгым мен Аны укып булмый дип саный. укып булмый дип саный. Минем өчен ошондый без әле үскән вакытта шундый кичкенә китаплар чыга иде. Хәтерлисездер, бәлки пионер сәхнәсе дигән. Һәм анда шундый мәктәпләр, анда актовый заллар өчен куя торган кичкенә генә скетч форматлары да һәм башка ниндидер шундый формадагы драматургик текстлар чыга иде. Аннан соң менә Мансур абый Гыйләҗевнең әсәрләрен ярата идем, Ркаил Зәйдулланың бит инде. Әгәр дә менә шулай теге чырлап саный башласаң, бит инде яшьләре буенча Илгиз Зәйниев. Һәм аннан соң безнең булып алды менә Сөмбелләр чорында тагын Рәйлә Сөмбел Гафарова, Рәйлә Мөхсиновалар тагын берничә безнең яза торган яшьләр арасында бар иде. Кайберләренең әле яңа татар пьесасына кергән әсәрләре дә булды. Ничектер алар әкренләп таралыштылар. Мин ул вакытта ни өчен алар драматургиядә калмады икән дигән сорауны үземә бирми идем. Бәлкем бәби үстерәләрдер. Күбесе бәби үстерә, ләкин барыбер сәбәпләре турында теге улай ныгытып уйламыйсың театрның эчендә булмаган хәлдә. Һәм мин гомумән үзем беркайчанда мин ниндидер драматургик әсәр язармын дип тә башыма китерми идем. Әгәр дә безнең ничектер мин аны теге әйтергә яратам инде шулай әйтер. Бәлки кемгәдер ошамыйдыр. Әгәр дә безнең Резедә белән җирнәребез килешмәсә, бәлки мин гомеремдә дә башыма да китермәс идем язып карарга дип әйме. Аның сәбәпләре булырга тиеш, миңа калса яңадан да без менә шушы әйләнеп кайтабыз, яшьләргә ни дәрәҗәдә без юл бирәбез, мөмкинлек бирәбез дигән темага. Һәм театрларга яшьләрне кертергә һәм аларга үзләрен сынап карарга мөмкинлек бирергә кирәк. Чөнки яшьләр белән килә торган энергия ул киләчәк энергиясе. Ул бер карасаң Луиза ничектер бирелә кебек тә тоела анда, әйме. Ләкин теге үзең эчендә кайнамагач, бәлки мин күп нәрсәне белеп бетермим дәдер. Шулай да менә нәрсә әйтәсем килә. Менә сез әзерме журналист буларак, мәсәлән, яшь авторны китердек, мәсәлән, әйме. Менә ул зурдан күп без аңа акчалар бирдек, мисал өчен, әйме, театр. Күпмедер анда акчалар бирде. Аның өчен ул бит инде спектакль драматург белән режиссердан гына тормый, аның өчен без рәссамнар чакырдык, анда ут куючыларны, анда бөтен мөмкинлекләр бирелде. Яшь автор үзен сынап карады. Һәм аның менә материалы чыкты сәхнәгә. Ни дәрәҗәдә, әгәр дә ул материал чынлап торып, һәрбер нәрсә шедевр булмый, шедевр булмаган очракта ул авторга юл бирергә, мөмкинлек бирергә ни дәрәҗәдә менә журналистлар һәм тәнкыйтьчеләр әзер. Ул ягы да бар бит. Һәм тагын бер әйберне дә әйтәсем килә. Миңа калса безгә профессиональ театр тәнкыйтьчеләре һәм театр белгечләрендә шулай ук. Мин журналистикага килгәндә, Луиза, бу проблема күтәрелгән, инде журналистикадан китергә вакыт җитә. Ул проблема һаман әле хәл ителмәгән. Миңа калса драматурглар булыр өчен һәм менә мин киләчәктә барбы инсценировкаларга басым ясыйсым килә. Аларга өметләнергә кирәктер дип уйлыйм, чөнки проза бүгенге көндә чынлап та аны эшләргә була сәхнә өчен. Менә нәрсә булса да яшьләргә майданчыклар бирергә кирәк. Ул инде балада бит инде йөри башлаганда абына, сөртенә, ягылып китә, бөтен нәрсәдә шома бармый, шул ялгышлар аша килә бит инде ул. Менә әйтеп киттем бит, яшь кешегә урын бирдек тә, ул сиңа әлбәттә шедевр ясап чыгармый. Аны бит әле аңларга да кирәк. Ул яшь кешенең аның белән бер дулкында булырга да кирәк. Аның теге урыслар әйтмешли шкурасында булырга кирәк. Ләкин яшь кешегә шуны әйтәм, хәзер бит инде эшкә алганда да нитәләр, нервоустойчивый шундый, стрессоустойчивый шундый кешеләрне. Шуңа күрә театрда стрессоустойчивый булу кирәк. Менә әлбәттә шуңа күрә теге һәрбер тәнкыйтьне дә бит инде аның әйбәт җагын аласың да, кирәкмәгән җагын җибәреп нитәсең, кабул итмәсең. Менә әле безнең вакытыбыз рөхсәт итсә, мин шулай бер-ике җөмлә белән генә бу темага урынга әйтер идем. Мәсәлән, ул бит бәлки бер чынлап торып гениаль драматург булсын өчен, аңа кадәр бер 5-10 уртача драматургның аша үтүе кирәктер теге бер гений пәйда булсын өчен. Мәсәлән, нигә генә кайтып әйтәсем килә. Без бит инде Илгизне гел искә алырга, теге гел искә алабыз, ул күз уңында инде булмаймы? Илгиз мәсьәләсендә. Но Илгиз бит еллар буе үзен үзе тәрбияләгән, еллар буе бөтен ысуллар белән язып карап, формаларны сынап карап, юнәлешләрне сынап карап,
театрның эченнән, менә мин дә шуны әйтмәкче идем, чыккан кеше, театрның эчендә булмаган, яки театр белән бик тыгыз элемтәдә булмаган кеше драматургия кануннарын ул барыбер белеп җиткермәскә мөмкин. Шуңа күрә якынайтырга кирәк авторларны театрга. Менә миңа бит инде Туфан самаварына да киләләр, язучылар да, алар әйтәләр еш кына, менә әгәр дә ки драматургның, язучының үзенең режиссеры булмаса, үсәргә бик авыр диләр. Мин бик килешәм, мин гомумән тандемнар яклы һәм мин беләм, минем бу әйткән сүземне яратып бетермәүчеләр дә бар икән дигән аңа теге капма-каршы фикердә булучылар да, ләкин миңа калса чынлап та шулай. Режиссер үз авторын табырга, автор үз режиссерын табырга һәм бигрәк тә алар аннары үзләренең композиторларын, рәссамнарын һәм командаларын табырга тиешләр. Менә бу драматургия турында сөйләшкәндә мин барыбер теге татар матбугатына аермалы буларак яктылык күрәм. Менә яшьләр, күзгә күренгән яшьләр бар, шул ук менә Илгизләрне әйтик. Мин аны нишләптер яшь буынга кертәм, ул инде урта буындыр инде, әйме. Илгиз бик елмая инде. Безне яшьләргә кертүенә мин дә сөенәм. Мин 40тан узып барабыз инде, ләкин без яшьләр, Аллаһка шөкер. Менә аңа сөенергә кирәктер дип уйлыйм. Мин дә шулай дип Менә алар ничектер теге Форманы барыбер бер тандемда, менә хәзер бит инде композиторларыбыз үзеп чыкты, әйме. Менә сезгә бергә тупланып эшләвегезгә мин сокланам гына. Без яшь вакытта әле андай әйберләр юк иде. Безнең башка сугып торалар иде. Менә сез үзегезнең тандемыгызны менә шу төрле өлкәдән язучымы ул, җырчымы ул, тагы кем әйтик инде, драматургмы бергә тупландыгыз. Менә Резидә белән сезнең бергә эшләвегез мине бик сөендерә. Менә без үзебез дә ниләрне бирә башладык соңгы вакытта, консерватория тамамлаган җырчыларны бирә башладык. Аларны гадәттә гел Белмибез. Мин аны уйладым да, әйтәм, менә эстраданы бирәбез. Монда эстрада белән, арзанлы эстрада белән көрәшүнең бер алымы буларак, менә без журналистлар аларны күтәрергә тиеш. Дөньяның теләсә кайсы сәхнәсенә чыгып җырларлык артистларыбыз. Шул. Менә ул мәсьәләдә минем әйтәсем килә, ул әлбәттә бер генә теге үз заманында безнең Равил абыйның бар иде арысланнар йөрми торган дигән сүзләре, ләкин ул теге шаяру булса да, ул шыры белән талантлар бергәләп тупланышалар, яшьлегендә алар бергә кайныйлар, ул теге табигый процесс, аннан соң ничектер төркемнәр таркалып, һәрберсе үз юллары белән китеп дигәндә, анда төрле конфликтлар да булып, анда ниндидер үзенең тормышның үзенең кануннары буенча ниндидер бүленешләр була ала, ләкин миңа калса барыбер дә, әгәр дә без бер-беребезне кайчандыр кадерләгәнбез икән, кайчандыр бәяләгәнбез икән, без барыбер дә үзебездә менә шул әйберне саклап калырга тиешбез. Менә мин күз алдыма китерә алмыйм, минем өчен кайчанда булса, мәсәлән, үзебез бергә кайнаган шушы кешеләр, алар барыбер кадерле булудан туктамаячаклар. Безнең карашларыбыз үзгәрергә мөмкин, безнең ниндидер сукмакларыбыз параллельгә әверелергә мөмкин, бер генә булмыйча. Ләкин без барыбер бер-беребезгә кадерле булудан туктамыйбыз. Моның өчен бик гади генә бер сыйфаттан, бик гади генә сыйфатка без ия булырга тиешбез. Кояш астында һәркемгә дә үз урыны бар икәнлегне раслау, тану һәм шулай яши алу. Менә шундый югары нотада әңгәмәбезне тамамларга мәҗбүрбез. Безнең вакыт чыкты. Бик рәхәт булды, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз. Сау булыгыз.